Сәлам, жар һәм моңсуючы дусларым. Шын күңелдән елмайып, мин Ирек Фатихов топ-клип тапшыруын башлап җибәрәм. Ни өчен шул кадәр елмая бу егет дисезме? Моның җавабы бик гади. Бүген октябрьнең 1нче җомгасы һәм бөтен дөньяда ул елмаю көне буларак билгеләп үтелә. Мондый бәйрәм өчен кешелек дөньясы 20нче гасыр урталарында Америкада яшәгән Харви Белл исемле рәссамга бурычлы. Аның иҗаты артык игътибарга лаек булмаган. 1963 елны Американың бер иминиятләштерү компаниясе аңа берәр нинди яңа, истә кала алырлык визитный карточка ясарга куша. Ул озак та уйлап тормыйча сары елмаеп тора торган баш сурәтен тәкъдим итә. Менә шул көнне дөньяга без барыбыз да социаль челтәрләрдә аралашканда яратып куллана торган смайлик барлыкка килә. Без җырчыларыбызның социаль челтәрләрдән файдаланганда смайликларны еш кулланалармы икән дигән сорауга кыскача гына социаль сораштыру үткәрдек. Yazıları җитте, йөрәк минем урыныннан кузгалды. Җир сагынып кояш нурын үзенә тартып алды. Сөю дөньясы ишеген иркенләп ачып кердем. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язларда сине эзләдем, язларда сине таптым. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язның беренче шәшәген үзеңә өзеп бирдем. Берәү китә, берәү килә. Бу атнаның яңа резидентын каршы алыгыз. Biz atqa o'tirganda edib, tuğan yurtqa qaytam ashqinib. Әтти әнни балам qaytır deyib, yol şatında көтә юқсынып. Yoqtar жердә әтти әнниләрдәй баласы өчен янып көюче. Улым, кызым, рәхмәт, кайттың диеп, өзелеп безне көтүче. Әтти әни изгеләрдән битсез, җанга дәва сыйхат бирүче. Юрый безгә имин көннәр, балам дип назлап сөюче. Киткән чакта сездән моңсулана якты йөзегез. Китмә инде балам, китмә диеп, әйтерсең ләтәшә күзегез. Юктар җирдә әтти-әнниләрдәй баласы өчен янып көюче. Улым, кызым, рәхмәт, кайттың диеп, өзелеп безне көтүче. Әтти әнни йорты маяк кебек, тормыш юлыбызны яктырта. Саулык теләп, дога укый-укый, олы юлга безне озата.
әти әнни рәхмәтләп сезгә. Резида апа Шәрәфиева социаль челтәрләрдән Моймирны, анысын да кирәк булганда гына куллана икән. SMS язып вакытны әрәм иткәнче, мин кешегә шалтыратып сөйләшүне кулайрак күрәм ди ул. Һәр чак шулай мөлаем, көләч йөзле булуның сыры нидә дигәч, дөньяның һәрбер мизгеленнән тәм табып, сөенеп һәм хыялланып яшәргә кирәк дип җавап бирде ул. Без тапшыруыбызны Резида Шәрәфиеваның "Гомер чишмәсе" дигән клибы белән дәвам итәбез. Ömür şişmem aktı üz kıyına, sezmedim de ağıp ütkenen. Niga şulay irteledin iken, nişletmiş itler ütmeden. Yaşlığımın nazlı şişmesine kabat kaytır idem eğlenip, Uzağımın aşı sağışları alıp gider kebek beylene. Uzağımın aşı sağışları alıp gider kebek beylene. Şişmeyim de şulay Üz jayına ağa mımlanıp Tıyğılarım yaşlık mizgilinde Alsam ide şunday yuğalıp Yaşlığımın nazlı şişmesine Kabat kaytır idem eğlenip Uzağımın aşı sağışları Ağıp gider kebek beylene. İniş bu yıl Ap-ak duman sarıgan Yolun kurmi mağın işitten Kungelimde yana jırlar tuva Mağınarda kilgen dişitten Yaşlığımın nazlı şişmesine Kabat kaytır idem eğlenip Uzağımın aşı sağışları Ağıp gider kebek beylenip Yaşlığımın nazlı şişmesine Kabat kaytır idem eğlenip Uzağımın aşı sağışları Ağıp gider kebek beylenip Uzağımın aşı sağışları Ağıp gider kebek beylenip Ağıp gider kebek beylenip Илгәрәй күбрәк Павел Дуров иҗат иткән ВКонтакте сайтыннан бик актив куллана икән. Минем 50% эшем шул сайтта эшләнә. Шуның өчен смайликлар аралашканда зур ярдәм итә, чөнки алар синең тышкы кыяфәтеңне аңлатып бирә ди ул.
Шулай булгач, дуслар, тышкы кыяфәтегезне матуррак күрсәтәсегез килсә, күбрәк смайликлар кулланыгыз. Seni özüm izlep tapdım. Ni ışın son koşup sıymeske. Yüreğimde yangan utlı hisler. Senin için menge sünmeske. Yangan yürek eyde yana birsin. Seyeble demek şaşınır. Bu dünyada şulay şevrehet. Birini tırsan sağınır. İrtek işin künde senin bilen. İslerimden bir de çıkmıysın. Başkalarga kirte kırıp koydum. Hazır sen de çığa almıysın. Yangan yürek eyde yana birsin. Seyeble demek şaşınır. Bu dünyada şulay şevrehet. Birini tırsan sağınır. Seni özüm izlep tapdım. Divarlarını atıp jimerip. Şunun için hazır yanıp yaşayım. Bəxtlərin tatıp seyinip. Yangan yürek eyde yana birsin. Seyeble demek şaşınıp. Bu dünyada şulay şevrehet. Birini tırsan sağınıp. Yangan yürek eyde yana birsin. Seyeble demek şaşınıp. Bu dünyada şulay şevrehet. Birini tırsan sağınıp. Yangan yürek eyde yana birsin. Seyeble demek şaşınıp. Bu dünyada şulay şevrehet. Birini tırsan sağınıp. Bu dünyada şulay şevrehet. Birini tırsan sağınıp. Әле хит парадыбыз кызып кына маташа. Шуның өчен экраннар алдыннан ерак китмәгез. Берничә минуттан кабат очрашырбыз. Илназ Фазлыевтан ВКонтакте шилтәреннән җавапны алып бетереп булмады. Минем хәбәрне укыды да әллә балыкка, әллә башка җиргә китте. Ә клип сезнең каршыда. 13-20 номерына смайлик, ой, топ клип 059 санын язып, клип өчен тавыш бирәбез. Zamanışa yeşerge, dostlarışa birleşik, tuğan illeşkenige. İhlası tanı kırışı kaş, aldığını işleri, var yakıtan selekli, biz ağır yeşleri.
İhlasıdan tırışı kaş Alıdığı işleri Var yakıtan seledili Biz ağıl yeşilleri İreni de tamırlar Avılıdan biz çıkan Şol jiriden algan güç Jirlerde şınıkan İhlasıdan tırışı kaş Alıdığı işleri Var yakıtan seledili Biz ağıl yeşilleri İhlasıdan tırışı kaş Alıdığı işleri Var yakıtan seledili Biz ağıl yeşilleri Kişi kuzgata Tavlarını kubarıp Kalısını turmuşta Bizden soň nur bulup İhlasıdan tırışı kaş Alıdığı işleri Var yakıtan seledili Biz ağıl yeşilleri İhlasıdan tırışı kaş Alıdığı işleri Var yakıtan seledili Biz ağıl yeşilleri İhlasıdan tırışı kaş Alıdığı işleri Var yakıtan seledili Biz ağıl yeşilleri Var yakıtan seledili Biz ağıl yeşilleri Biz ağıl yeşilleri Лилия Гыймаддинованың иң яраткан социаль шелтәрләре ул ВКонтакте сайты белән Instagram. Смайликларны бик хөрмәт итә. Аралашканда кайчак бер сүздә язмыйча эмодзилар белән генә фикеремне җиткерәм. Аралашырга нык булыша, вакытны да экономияле ди Лилия. Әгәр дә сезнең бер сүздә язмыйча гына аралашырга өйрәнәсегез килә икән, Лилиягә мөрәҗәгать итегез. Ә моның өчен башта 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап 060 санын язып, SMS хәбәр юлларга гына кирәк. Sen gene meni anlaysın, ömrün bağışlaysın. Bassa sağış gözlerimini, bir şılavuk başlaysın. Sen gene meni anlaysın, durmuşumni jaylaysın. Elle qaylardan sizesin, ko'nglimning qayg'usin. Sen yatlarga da birmisen. Sen gene meni, sen gene anlaysın. Sen ağına men gerek, sen gene bet
Ниһаять, хит парадыбызның экваторына килеп җиттек. Иң кызыгы әле башлана гына. Рамил Галимзянов ВКонтакте сайты белән WhatsApp-тан актив файдалана. Смайликларга карашы шулай ук бик яхшы. Кешегә бөтен эмоцияләрне сүз белән генә аңлатып бетереп булмаганда, җөмләнең мәгънәсен тагын да тирәнәйтү өчен шуларны кулланам ди Рамил. Димәк, дуслар, социаль челтәрләрдә аралашканда, сайрак җөмләләребез булса, аларны смайликлар белән тирәнәйтик. Kişke ayaz küpte balıkıy yaktı ay. Ona karab jemeldi yıldızlar. Onlar bizning tüsülü, eşkirsi saf yüzlü, nur sibeler süyüleşir. Hisler yakın lakin yırak ara. Yazmağan bitip birge baltırgan. Küpke kara ay hem yıldızının sağışın sızlana yürek yaran. Küpke kara ay hem yıldızının sağışın sızlana yürek yaran. Sağışlanıp serleşe yıldız hem ay. Jitmi kullar bik yırak oralar. Barı tik vereme sünmesin tik suyu. Bu sağışını suyu davalar. Hisler yakın lakin yırak ara. Yazmağan bitip birge baltırgan. Küpke kara ay hem yıldızının sağışın sızlana yürek yaran. Küpke kara ay hem yıldızının sağışın sızlana yürek yaran. Sızlana yürek yaran. Sızlana yürek yaran. Булат Байрамов һәм Ләйсән Гимаевның иң яратып куллана торган социаль челтәрләре ул ВКонтакте сайты белән Instagram. Смайликларны социаль челтәрләрдә генә түгел, ә телефоннан SMS язышканда да бик еш кулланабыз. Чөнки алар синең эмоцияләреңне һәм халәтеңне тулырак ачып бирә дип белдертте Булат Байрам.
Ә хәзер мин яфрак, син чәчкә дигән җырга клипны бергәләп карыйбыз. 13-20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 051 санын язып, SMS тавыш җибәреп, Булат белән Ләйсәннең йөзләрендәге елмаюны тагын да арттырабыз. Her gülünde üç şeşegi var, tabiat şuna konikən. Biz de bir tabiat balası, tabiat gülüyirken. Bak gelgenler bular diye, sıkmasın başkaları da. Min yafrak, sin şeşek bulur, ibrelik başkaları da. Bak gelgenler bular diye, sıkmasın başkaları da. Min yafrak, sin şeşek bulur, ibrelik başkaları da. Hartağımda huzurları var, irtelek şuna kübürkem. Biz de bir tan nurlarından bu jirgeyinde girken. Var gelgenler bular diye, sıkmasın başkaları da. Min yafrak, sin şeşek bulur, ibrelik başkaları da. Var gelgenler bular diye, sıkmasın başkaları da. Min yafrak, sin şeşek bulur, ibrelik başkaları da. Her jırның da üz kiye var, Bişer belli tırmış kurken. Turmuşubuz kurken bulsun, Parlap jirlik biz irken. Var gelgenler bular diye, sıkmansın başkaları da. Min yafrak, sin şeşek bulur, ibrelik başkaları da. Var gelgenler bular diye, sıkmansın başkaları da. Min yafrak, sin şeşek bulur, ibrelik başkaları da. Min yafrak, sin şeşek bulur, ibrelik başkaları da. Min yafrak, Min çeşek bulur, ibrelik başkaları da. Бик тиздән без лидерларның кем икәнлекләрен ачыкларбыз. Әлегә кыска гына реклама. Хәзер 3нче урын хуҗасының смайликларга карата мөнәсәбәтен белик. Ринат Гилфанов үзен социаль челтәрләрдән бик пассив файдаланам дип саный. Шуңа да карамастан ВКонтакте сайтында аның стенасында шактый гына яңалыклар күрергә була. Смайликларга карашыгыз ничек дип сорагач, уңай, елмайыгыз, бер-берегезне саклагыз һәм яратыгыз дип җавап бирде. Карыйбыз клипны һәм тавыш бирәбез. Sen izleme mehabbetni, Minin kuzdan, minin suzdan. Sen izleme, sen izleme. Havadağı bulutlarını jil tarata, türlü yapar
кешегә роль бирелгән. Уйный, без үтәбез тормыш юлын. Барда вакытлыча син мин килгәнбез бу дөньяга. Али дөньяга барда вакытлыча байлык, шатлык, кайгы дөньяда. Али дөньяда Şirkeylene bizde şunda Degeribiz hem koynibız. Kimdir iske yuvarıga, kimdir osqa. Sin izleme mehabbetni. Sin taparsın bik durursan minim jırda. Barda vaqıtlıca sin min kilgenbiz bu dünyaga. Fani dünyaga barda vaqıtlıca baylık, şadlık, kaygı dünyada. Fani dünyada barda vaqıtlıca sin min kilgenbiz bu dünyaga. Fani dünyaga barda vaqıtlıca baylık, şadlık, kaygı dünyada. Fani dünyada Сылу деген кызыбыз ВКонтакте сайтында утыра һәм смайликлардан бик актив куллана. Минем өчен смайликсыз җөмлә тулы булмас иде. Чөнки язганда эмоциялар күренми, ә менә шунда смайлик куеп җибәрсәң, барысы да үз урынына баса дип җавап бирде Сылу. Әгәр дә сезгә караңгыдан сакла җырына клип ошый икән, 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап 050 санын язып, хәбәр җибәреп, сез дә клипны үз урынына бастыра аласыз. Иркәлектән йолдызлары, синең битеңнән үбәләр, синең җаның шундый матур, яши канда күбәләк. Аның төсе яшел кызыл, аның уенда таптаю. Таназ генә карасам, ышыклар китер мөмкин караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Аллыгылы чәчәкләрнең берсендә иснәми китләр, аларның арасында бит бер güzel чәчәк күксендә. Кошлар белән сөйләшәсең, серләшеп туймас йөрәгең. Җимешем шундый булып кал, теләмим үзгәргәнен, караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә.
sakla berip yüreğinde. Min yaratam senin erkin gülüğünde. Saklanam sana karab dik özgürme yaşarga yaratasın bara yaşa eyde. Karanlıktan sakla berip yüreğinde. Min yaratam senin erkin gülüğünde. Saklanam sana karab dik özgürme yaşarga yaratasın bara yaşa eyde. Karanlıktan sakla berip yüreğinde. Min yaratam senin erkin gülüğünde. Saklanam sana karab dik özgürme yaşarga yaratasın bara yaşa eyde. Erkalitan yıldızlara senin bitinden ümbeler. Nihayet biz Top Clip Hitlar Paradı'nın apogeyine jittik. Bu atnada absolut hit ol Liya Shamsinaның «Әткәй, әнкәй» деген жырына клибы. Миңа Лияны ВКонтакте сайтында күрергә бәхет елмайды. Ләкин дуслары арасына киреп җитеп булмады. Димәк, аның смайликларга карашы укылмаган китап кебек билгесез булып калды. Әткәй, әнкәй, ике канат алар йөрәк түрендә. Сезгә булган рәхмәт җырым һәр вакыт күңелемдә. Сез минем кояшым, әткәй, шикәренкәй бал. Иң яраткан сүзләрем, әткәй, шикәренкәй бал. Якты булсын, имин булсын гомерегез күзләре. Тормышымда якты маяк, әткәй, әнкәй сүзләре. Сез минем кояшым, әткәй, шикәренкәй бал. Иң яраткан сүзләрем, әткәй, шикәренкәй бал. Сез минем кояшым, иң яраткан сүзләрем. Ни булса да язмышымда, янәшемдә ике яр. Иңемдә ике канатым, әткәй, шикәр, әнкәй, бал. Сез минем кояшым, әткәй, шикәренкәй бал. Иң яраткан сүзләрем, әткәй, шикәренкәй бал. Сез минем кояшым, иң яраткан сүзләрем, әткәй, шикәренкәй бал. Әткәй, шикәренкәй бал. Ә мин сезнең белән, дуслар, киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Атна дәвамында үзегезгә ошаган клипка тавыш бирергә онытмагыз. Тавыш бирүнең 2 ысулы бар. Беренче ысул: 13-20 номерына топ клип сүзе белән башлап, җырның кодын язырга һәм SMS хәбәр юлларга. Ә икенче ысул tmtvonline.ru сайты аша кирип, яраткан җырың өчен тавыш бирергә мөмкин.
Һәр вакыт елмаеп яшәгез, дуслар.